Assalamu alaikum, muhterem millettaşlarımız, siz Tatarlar tapşırığını qarıysınız. Programımızın icad türkümü türlü tübeklerde yaşayışı Tatarlar tırmışından kızıklı hem uqtırgıç video yazmalar əzirlədi. Qoramı qalmağız. Bugünkü çıkarılışta Tatarstan Yanga Qasır telekanalında yanga serial düşürüle. Biz bugün ekvatorunu uzup gittik. Düşürü işi baramına Kazan'a gittik hazır. Ben olayım bizim serial halı arasında zor kazanı hem muhabbetin tabır demeliyim. Çuvaşstan'ın Qayınlıq avuluna 95 yıl. 29 yılda mınamında Gülmeddin babaların nesilinden gelip gitti bir babay cilge kızıga Qayınlıq yerine. Naşuşçu babaylar böylece simya gelip manaşında vurmaşalar. Tatar Qorğalısında yanga futbol kırığı açıldı. Хәзер бұл стадион булгас, наверное, футболды обязательно программа кертәбез. Бәләкәй генә чемпионнарды үстерергә Ходай насыйп итсен. Tomski'da Kirat'tағы Balta Beyrəmi. İştelikli kız bala bu köngülü anın burslar kendi esaslara kaldı. Yazıcı Muhammed Məhdiyev'nin kişi kitə jiri qala əsəri boyunca soğuş yıllarını şağıldırған filmni işləu devam etə. 20 seriyalı kartinini Tatarstan Yanga Qasır telekanalı bilən Vatan 21-ci Qasır kino kompaniyası düşürə. Film Tatarstan Respublikası rəisi qarşındağı Tatar tilin hem Tatarstan Respublikasında yaşayışı xalq vakillərinin tuğan tillərini saqlav, üstürü məsələləri komissiyası hem Tatneft yardımında dünya kurəşək. Hürmetli tamaşaçılarımız, indi bilgenligizce Muhammed Məhdiyev'nin kişi kitə jiri qala əsəri boyunca film işlənə. Biz indi sizge ona her daim kürsətib kildik. Mine jey kadrları indi düşürülüb bitti deyərlik. Hazır küz, qış gümümən. Film ol yıl boyu düşürülü. Ekvatorunu uzup gittik. Düşürü işi baramına Kazan'a gittik hazır. Timirhan Kazan'a geldi, Abkom'a şakırdılar. Buna özünüz gördünüz, birinci kadrını bugün düşürdük. Bu eser bitinde tuğlu bir avul turmuşundağı bik köpləgən şəxslərinin, türlü yazmış kişilərinin yaşav rəvişinin şağılışı bitinde. Şuna görə Mında mənə bu rol bik mühim, mənsi tübənirək deyib aytımın benimşə kelişməz. Hər kim özünşə yaşarga tırışa, hər kim özünşə tabarga tırışa. Bu şıraqda mənə bu film bizning neşikdir Yanga Qasır teleradyo kompaniyası ilə birlikdə həm Vatan 21 kino kompaniyası ol neşikdir jingünin юбилейный yılına bizim bir motor бүләк bulur. Şul buğun xalqına, şul buğun şırıq kişilərine bir motor көңілләренә менә безне дә эзләп таптылар дигән шундый bir канәгатьләнү килсен дип. Ул чыр кешеләренең нинди авыр язмыш белән яшәп тә үзләренең ил язмыш белән бергә булуларын раслаганнар бит инде. Менә һәрберсе шул ук мәсәлән Тимирхан образыда, Шаяхмәт карт образыда, Нариман аларның оныклары. Менә бу Шаяхмәт картның уй фикерләре, ул зират янында үзенчә үзе белән үзе сөйләшеп торган вакытлар. Менә алар шушы чыр кешеләрнең бер тирән язмышының чагылыш. Шуңа күрә бу фильмны караучы безнең тамашачы ул буын кешеләренә үзенең хөрмәтен һәм ихтирамын тагы арттырды дип уйлыйм. Үзебездән ниндидер bir iz калдыру бит инде бу. Килешәм. Ничек килешмәскә? Мондый караш, мондый эшләр барабыз бит инде. Шуңа күрә мин үзем бик шатмын, дөресен әйткәндә. Bugün tarihi vakıga desek dürüst bulur. İndi bilgenligizce hürmetli tamaşaçılarımız Muhammed Məhdiyev'nin kişi kitə jiri qala əsəri boyunca film düşürüldü. Mine bugün şuşu telinkeni Vatu şarası. Бүгінгі күнде татар классика әсәрләренең күпләп экраннарга кайтуы безнең өчен зур сөенеч, зур мәртәбә. Димәк, без аларны олылыйбыз икән. Без киләчәк буынга аларның әсәрләрен экраннарда күрсәтәбез икән. Bu bizning missiyaның bir өлеше үтәлде дигән сүз. Мөхәммәд абыйның аның теле матурлыгы, сюжетларының бик теге дингә, гаилә мөнәсәбәтләренә, килен белән кайнана, ата белән бала, ир белән хатын мәхәббәтләрен берләштереп, гаҗәеп
искиткеч менә шушындый бүгенге көндә татар милләтенең менә ничек дип әйтергә аерылгысыз бер линиясе булып бара. Мин бик сөенәм әлеге фильмда катнашуым белән. Райком секретарының беренчесен уйныйм. Хәзер тәникә ашарга киттек. Монда чакырам, әйдәгез. Бу проектны тормышка ашырга күп кенә оешмалар һәм шәхесләр бүгенге көндә ярдәм итеп килә. Алар арасында Татарстан Республикасы рәисе каршындагы Татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе, Шулакта нефть хәйрия фонды, ТНВ телерадио компаниясе һәм Ватан 21 кинокомпаниясе. Мин башта уйладым, кеше китә җыры калай. Монда җыр микән дигән сүз. Монда җыр түгел. Кешенең эшләгән эше, хезмәте һәм менә Мөхәммәд Мәгъдиевнең дә үз җыры, шушы әсәре аша үз җыры яңгырый. Һәм Мөхәммәд ага Мәгъдиев та безгә хәерле да булыр. Чөнки аның әсәре яши, аның әсәре яшәр һәм киләчәктә дә ул матур итеп укыла торган һәм тел матурлыгы белән дә әйткәнемчә менә шуның кадәр матур итеп ул чоры язмышы кешеләрнең аларның яшәү рәвешен, аларның уй тормышларын ача белгән андый әсәрләр күп түгел. Киләчәктә дә менә андый эшләрне һичшиксез безгә дәвам итәргә кирәк. Шул ук вакытта инде әйткәнемчә безнең телевизор экраннарында андый матур туган телебездә, Мәгъдиев телендәге фильмнар алар күбрәк булган саен безнең туган телебезнең язмышы өметлерәк булыр. Минемчә менә монда әйткәнчә татар киносында, кинематографында шушы юньле, эчкерсез характерлар булу ул безнең үз аңыбызны да, бәлки тормышка карашларыбызны да бераз үзгәртеп, бәлки ниндидер бер өмет биреп, тормышыбызга ниндидер ям өстәр дип уйлыйм. Әлбәттә, безнең әдәбият эшендә, мәдәният эшендә бәйрәм. Мөхәммәд ага минем укытучым иде. Мин аның лекцияләрен тыңлап үстем дияргә дә була. Аның әсәрләрен укыдым һәм өйрәндем. Ул әлбәттә безнең 20нче гасырдагы иң күренекле язучыларның берсе. Тырышырбыз, эшләрбез, сериалыбыз уңышлы булсын. Тамашачылар аны кайнар алкышлар белән каршы алса, мин иң бәхетле кеше булачакмын дип ышанам. Амин, шулай буларга язсын. Бик зур рәхмәт барыгызга да, килгән кешеләргә, журналистларга бик зур рәхмәт. Мин уйлыйм, безнең сериал халык арасында зур казану һәм мәхәббәтен табыр дип уйлыйм. Менә шундый зур тантанада катнаштык без. Билгеле инде тәлинкәнең әз генә кыйпылчыгы миңа да эләкте. Бу кыйпылчыклар бәхет китерә ди халык. Миңа калса дөрестер. Бөтен кеше бәхетле булырга тиеш. Ләйсәнә Садретдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Халкыбызның танылган галимәсе, филология фәннәре докторы Фирдәүс Гарипова хезмәтләреннән күренгәнчә, Татарстанда гына түгел, татарлар яши торган байтак төбәкләрдә каен агачы белән бәйле бик күп авыллар бар. Каенлык, Каенсар, Каенлы, Өч Каен шуларның кайберләре генә. Шул исем белән аталган чагыштырмача иң яшь авылларның берсе күрше Чуашстанның Комсомол районында урнашкан. Шушы көннәрдә генә Каенлык авылы халкы туган авылларның 95 еллыгына багышланган бәйрәмгә җыелды. Шул ук көнне Каенлыкта яңа мәчет тә үз ишекләрен ачты. Илебезнең дистәләгән төбәкләреннән кайткан авылдашлар һәм кунаклар катнашында узган бәйрәмнән Рәмис Сафин репортажы. Шуннан да кайсы гына төбәккә барып чыксаң да, башка агачлардан аермалы буларак Каен, Кайчакта Имән исеме белән аталган авыллар еш очрый. Аларның килеп чыгышын һәр җирдә шундагы урманнар, агачлыклар белән аңлаталар. Чуашстандагы Каенлык авылына нигез салучы булып, Урмай авылыннан күчеп килүче Гыйлметдин бабайның улы була. 29 елда менә монда Гыйлметдин бабайларның нәселеннән килеп итә бер бабай җиргә кызыга, Каенлык җиренә. Монда каулап җибәрү дә булмый, ни дә булмый. Бу җир бер каты иркен җир булган сәбәпле берничә семья килеп менә шунда урнашалар. Әлбәттә инде бу кешеләрнең урмайдан күчеп урман арасында яңа урынга нигез салуы очраклы булмый. Һәр бер җыртта 7-шәр, 8-әр, 10-ар, 11-әр бала булган. Һәм дә һәр берсе улыгая барган. Улыгая барганда һәм дә һәр берсенә менә шушы тепчектә тепчек малайны калдырып айырылып чыгырга.
Айрылып чыкканнар алар шул вакытта. Һәрберсенә җир кирәк булган. Монда әллә инде байлар килмәгән, шунда юклар килгән. Монда элекке вакытта кечкенә йортлар иде. Менә бу юшкә батта салым башлыклар иде. Замананың иң катлаулы чорларында барлыкка килгән авыл халкы хезмәт сөючән була. Чөнки башка җирдән ярдәмгә өмет булмый. Бар тик үз хезмәтең белән генә көн итәргә кирәк. Без башак зыяйдык. Игеннәрне бит анда не юк, комбайннар юк. Мала тилке белән суктырайдык, мала тилке белән суктырган вакытта шунда без килтә биреп торайдык. 6 бала үстергән Зәйнәп Бану апа башта колхозда, аннар озак еллар мәктәптә техничка булып эшли. Бүген инде ул эшләгән башлангыч мәктәп ябылган. Балаларны күрше авылга йөртәләр. Бик күп бала иде, монда 2-4 класс башлангыч класста укыдык. 100гә якын бала булды. Без укыганда инде татар телендә укыдык, рус телләрендә рус телендә алып барылды. Математикаларда бөтен татар телендә. Бөтен татар телендә булды. Шуңа күрә татарны әйбәт беләбез. Зөбәйдә Курамшинның улы Салават бу бәйрәмне оештыручыларның берсе. Мәскәүдә туып үссәм дә, бу минем туган авылым кебек ди. Һәр каникулда без авылга килә идек сеңелебез белән. Монда безнең якын дусларыбыз, якын туганнарыбыз һәм дә инде әлбәттә иң кадерле кешесенең берсе ул да булса безнең әбиебез. Һәм дә инде әйтәсе килә Мәскәүдә яшәсәк тә күңелем һәр вакыт авылда. Моннан 30 ел элек авыл халкы колхоз фермасыннан калган бер йортны мәчет итеп файдалана башлый. Бүген аның урынына авылда яңа мәчет ачыла. Авыл халкы булышты, киткән булыштылар барда. Шулай, мәхәлләләр булыштылар. Аллага барсына да алдан рәхмәт яусын. Аллага үзләренә тагын истәмә малдар алып китсен менә. Монда бер теге бер Шарафетдинов Фагил дигән Fazıl Canlı. Buna o gübreste. Başka 3 milyon sonu tıkıp koydu buna. Yüzüne buna. Bu мәчет авылның езеп кашы. Мәчет бар җирдә иншаллах бәрәкәт тә булыр. Бу изге эштә башлап җирүчеләргә беренчедән рәхмәт әйтмәк телим. Әлхәмдүлилләх, хәрәкәттә бәрәкәт. Буна әле күптән тигел генә шул эшне башладыгыз. Нидә матур, күркәм бина тизеп куйдыгыз. Мәчет төзелешенә үзенең хәләл малы белән зур ярдәм күрсәткән кешеләргә һәр чыгыш ясаучы йөрәгеннән чыккан рәхмәт сүзләрен әйтте. Мәхәллә рәисе Ришат Мөхәммәтҗанов бу изге эшкә булышу һәрберебезнең дә намус эше диде. Бигрәк тә зур рәхмәт халкыбызга. Менә үзебез авылгына тигел, ят җирләрдән дә бигрәк күп нитләр. 368 кеше булышуы белән 1 миллионда 651 мең сум акча җыелды. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Россия мөселманнары дини мәҗлесе рәисе, Мәскәү шәһәре мөфтие Әлбир хәзрәт Кырганов та фәгыйль сүзләрен куәтләп, мәчет безнең гомуми йортыбыз, ишекләре ябылмасын, йөрүчеләр кимемәсен диде. Менә мәчетебезнең бәйрәме бу, димәк, бер кешенең генә аерым бәйрәме түгел, барыбызныкы да. Чөнки мәчет ул безнең һәр кайсыбызның йортыбыз. Аллаһның йорты һәр кемгә ачык. Моннан берничә ел элек каенлыкка керү юлында авылның бер эшмәкәре менә шундый зур мәхәббәт мәчет төзелергә алынган булган. Билгесез сәбәпләр аркасында әлегә туктатылган. Кем белә, ләкин менә 5 елдан авылның 100 еллыгында әлеге мәчетнең ачу тантанасында да катнашырга туры килер. Чуашстанның Комсомол районы Каенлык авылыннан Рамис Сафин, Әхмәт Нәрисов, татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Татар Каргалысында яңа футбол кыры ачылды. Хәзер бу стадион булгас, наверное, футболды обязательно программа кертәбез. Бәләкәй генә чемпионнарны үстерергә Ходай насыйп итсен. Томскида Хираттагы Балта бәйрәме. Истәлекле кыз бала бу күңеле аның бурсалкында сострадание. Мини уеннар өчен яңа футбол кыры Татар Каргалысы авылында ачылды. Яңа майданчык Оренбург өлкәсендә физик культураны һәм спортны үстерү исемле дәүләт программасы кысаларында төзелгән. Ул ясалма чирәм, утыргычлар, кыйма һәм яктырту белән җиһазландырылган. Аны ел әйләнәсе кулланырга мөмкин булачак. Тантанада өлкәнең спорт министры Олег Панкин да катнашты. Саладагы яңа һәм башка спорт майданчыклары турында Оренбург өлкәсеннән үз хәбәрчеләребез. Мәктәпкә стадион кирәклеге турындагы проблема авыл җыенында еш күтәрелде. Хәзер бу хәл шешелде.
үткән елда губернаторыбыз кунакка килгән иде. Шул вакытта хуҗаларны күр дисәк, бер нәрсәгә сорарга тырышабыз бит инде. Шушы мини-футбол безнең стадионыбыз шундый ачык булып тора, бер күңелле урында юк дип әйткәчтен, балалар 700 мәктәптә, авыл буенча исәпләсәң бигрәк тә күп балалар. Шуңарга күрә без инде шушы стадионны сорадык. Ул безгә рәхим итте. Стадион мәктәп янында гына урнашкан. Безнең физкультура дәресләре хәзер легкая атлетикадан башлана. Ну, шулай да хәзер бу стадион булгас, наверное, футболды обязательно программа кертәбез. Бәләкәй генә чемпионнарны үстерергә Ходай насыйп итсен. Беренче спорт мәйданчыгын эшкуарлар үз хисабына булдырса, икенчесен авыл җирлеге ыткан грантына. Бу дәүләт программасы 5нче ел эшли. Ул шулай ук олылар өчен дә каралган. Безнең авылыбызда моңарчы 2 спортивный площадка бар иде, алар резиновый покрытие белән иде. Ә бүген инде күбрәк профессиональный площадка дип әйтик, искусственный үләннән покрытиесе, трибуналар бар, утыра торган спортсменнарга вороталар белән бергә комплектта килгән, кыймалар белән, көч белән дә уйнап була торган, утлар да янып тора. Стадионнар авылларда да шәһәрләрдән ким булырга тиеш түгел. Бу гамәлне тормышка ашырга ярдәмгә программа килә. Һәр майданчыкның бәясе 8 миллион 200 мең сум. Кунаклар өлкәдән дә, районнан да иде. Ә бүләккә әлбәттә туплар булды. Подготовку оснований берет на себя муниципальное образование. Район или сельский совет. Нигез салуны үз өстенә муниципаль берәмлек, район яисә авыл советы ала. Без югары төзелешләрне алуга субсидияләр бирәбез. Сокма районында монда стадионнар зур салаларда гына. Кунакларны авыл яшьләренең бию төркеме сәламләде. Таких площадок у нас на сегодняшний день. Бездә андый майданчыклар 2. Берсе Сакмарда, икенчесе сездә, Каргалыда, өченчесе Кызыл коммунарда булырга тиеш. Бу иң зур торак пунктлар. Һәм менә тантаналы мизгел. Футбол кырына яңа җиһазларын беренче булып бәяли кечкенә футболчылар. Мин футбол яратам, еще байбага йөрим, урыннарда аланым бар. Нәрсәләр күбрәк ошады? Вороталар и газон. Вратарь я чуть-чуть, нападающий нормально, а так-то я либо полузащитник, либо защитник. Әлфинә Баширова командада бердән-бер кыз иде. Уенда ул күбрәк капкачы. У меня есть 2 брата, Саша. Минем 2 абыем бар, футбол белән мавыгу алардандыр. Хәзер ничек уйныйм, киләчәктә дә шулай дәвам итәрмен. Әлфинә янәдән капкачы, кечерәкләр дә өметле. Бу юлы капкага тупны 6 яшьлек Марат кертте. Балаларга алмашка олылар килде. Татар Каргалысы белән Сакмар командалар уйнады. Тупка иң яхшы ия булуны җирле футболчылар күрсәтте. Һәм әлбәттә дуслык җиңде. Төрле спорт уеннары буенча район өлкә ярышларында мәктәп укучылары да, авыл яшьләре дә алдынгылар рәтендә. Шуңа да аларны кызыклы проектлар көтә. Хәзер бу футбол кыры авылдашларга спорт үсешендә зур этәргеч бирер дигән ышаныч бар. Футбол буенча ярышларны да даими үткәрергә планлаштыралар. Оренбур өлкәсеннән Фируза Абсалямова, Ринат Абсалямов, татарлар. Томск өлкәсенең Околица паркында халык һөнәрләре фестивале Балта бәйрәме узды. Ул 15нче тапкыр үткәрелә һәм аның танылуы елдан-ел арта. Быел фестивальдә Россиянең 46 төбәгеннән һәм 8 илдән Кытай, Казакстан, Куба, Кыргызстан, Белоруссия, Монголия, Иран осталары катнаша. Белгечләр мәгълүматы буенча чарада 160 мең кеше булды. Алар барысы да сынчылар белән аралашкач, паркның үзәгендә урнашкан татар авылында ял итеп халкыбызның мәдәнияте белән танышты. Чара барышын күзәтүчеләр арасында безнең хәбәрчеләребез дә бар иде.
8 көндә өрендә Околица паркының Татар авылында кунаклар агымы көне буе туктамый. Һәр елны Балтада алар алдында чыгыш ясарга теләүчеләр бик күп була. Ләкин сәхнәгә иң лаеклылар елда өрендә мәдәниятебезгә бар көчләрен биреп хезмәт куйганнар чыга. Татар авылында Новосибирск өлкәсенең 2 авылыннан килгән кунаклар бар. Бәйрәм аларны сокландырга мөгаен, шуңа күрә сүзне дә җыр белән башлыйлар сәфәрчеләр. Бездә биек таулар бар, ала тау астында таулар бар. Талада яфрак миндә сагыну, сездән инде хәлләр бар. Без бүген барабыз Яуштага. Безнең бабайлар менә элек алар бергә торып, бер-беренә килеп, безнең бүген инде тарихлы, исторический поход булып чыга ул авылга. Ул авылда безнең кешеләр дә тора. Безнең авыл кешеләре аларның барып, мәчетләрен күреп, клубларын күреп, школаларын аларга барып, безгә ул бик кызык. Беренче кабат мен менә 12-17 кеше без 17 кеше авылдан анда барып күрәбез. Соңгы елларда башка регионнарда яшәгән томскилар ялларын Балта бәйрәм вакытына туры китереп билгелиләр. Апалы-сеңлеле Алсу һәм Зарина кебек. 5 ел элек мин Владивостокка күчтем. Туган шәһәремә кайткач, мин Балта бәйрәменә рәхәтләнеп барам. Бигрәк тә билгеле татар утарына. Мин татар үзәгендә эшләгәндә Айнур ансамблендә бийдем. Һәм булар барысы да минем өчен бик якын һәм кадерле истәлекләр. Я уже 8 лет как живу в городе Казани. Мин 8 ел инде Казанда яшим. Биредә консерваторияны тамамладым. Хәзер анда эшлим. Балта бәйрәмен бик яратабыз. Ул безнең гаилә бәйрәме дисәк, ялгышмабыз. И туган тел, и матур тел, әткәмен кемнең теле, дөньяда нәрсә белдем, син туган тел аркала. Околица паркында узган чарада бер тапкыр катнашкан осталар кабат кайтып башка темаларга багышланган эшләрен тамашачыларга, жюри әгъзалары игътибарына тәкъдим итә. Мәсәлән, Башкортстанда яшәүче татар егете Сынчы Илнар Ахунгариев. Аның 3 көн дәверендә ясалган канатлары киселгән, ләкин хыялы калган кыз дигән эше янында тамашачылар озак тукталып тора. Үзеннән уйлап чыгарган. Менә истәлекле, менә күңелдә кош йөри дигән. Менә шул ни әйтәсем килә инде. Шундай моңна әйбәт инде. Кыз бала бу күңеле аның бурслар кенде сострадание. Менә шунысы күренеп тора. Менә ул йөзенә чыккан. Нәрсәгә менә үзе белә дигән кебек. Канатлары киселгән кыз, аның эчендә кыршык күренә, һәм бу өмет кебек. Мин аның барысы да тәртиптә булыр дип уйлыйм. Әйе, фестивальдә катнашкан һәр адәм баласының үз хыялы, үз өмет кышы бар. Рәссамнар, осталар, сынчылар безгә моңа ышанырга, аларны танырга ярдәм итә. Рәхмәт аларга. Томскидан Елена Софьевна Анатолий Шустов, татарлар. Ана телебезне саклап, тарихыбызны барлап, милләтебезгә тугры булып яшик. Сау булыгыз.